Мин бер заманны Илһам агайның юбилее алдыннан аңа багышлап бер шигырь язган идем. Соңыннан Батыр Болгарый, Луиза Батыр Болгарый аңа музыка язды, көй язды. Илһам агай аны тыңлап карады да, безгә әкрен генә башын селкеде, бу инде аның ярый, бу булган дигән сүз иде. Ул җырны бүгенге көндә бик күп җырчылар башкара, Асаф Вәлиев та, башкалар да. Ил кайгырса, илдә илһам елый. Ил сөенсә, илдә илһам көлә. Бәгырьләрне безнең телә-телә. Чорлар аша узып бер моң килә. Әй, дусларым, минем туганнарым, Кайгылардан сезне ничек елыйм? Онытыгыз бөтен кайгыларны, Сезнең өчен бүген үзем елыйм. Онытыгыз бөтен кайгыларны, Сезнең өчен туганнарым җырлый.